Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Әгәр Коръәнгә күз салсак, без анда күрербез төрле хайван исемнәре белән аталган сүрәләрне. Мәсәлән, Сыер сүрәсе, Үрмәкүч, Умарта сүрәләрен. Чыннан да, ислам динендә кайбер хайваннар турында бик еш сөйләнә. Мәсәлән, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең үтерергә ярамый дип әйткән хайваннары бар. Бернинди очракта да аларны үтермәгез, ди. Һәм бар, кая гына күрсәгез дә, үтерегез дигән хайваннары бар. Менә шушы хайваннарга карата ислам динендә билгеле бер мөнәсәбәтләр яшәп килә. Ләкин кайбер хайваннар безнең өчен, мөхтәрәм кардәшләр, аерым искә алынган. Мәсәлән, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Әтәч кычкырганда, аны ачуланмагыз, ди. Чөнки ул безне намазга уята, ди. Әтәч чыннан да иртәнге намаз вакытында кычкыра башлый. Күп кенә күршеләр күршеләренең әтәчләреннән зарланып, аларга мөрәҗәгать итәләр. Ә шәһәр җирендә булса, милициягә кадәр барып җитәләр. Аның әтәче мине йоклатмый, дип. Иртә белән кычкыра, дип. Бетерсен әле әтәчләрен, тавыкларын, дип, менә шуңа кадәр сүз барып җитә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Ачуланмагыз аны, ди. Ул сезне иртәнге намазга уята, ди. Чыннан да әтәч ул кычкыра менә шушы иртәнге намаз вакытында таң атканда. Ни сәбәпле икән соң? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, фәрештәләр шушы җир йөзенә төшәләр, билгеле бер вакытларда һәм җир йөзендә сакчы рольләрен үтиләр, ди. Кайберләре дога кылып торалар, кайберләре менә табигать кануннарын тикшереп карап торалар. Аларның алышына торган вакытлары иртәнге намаз вакытында, бу инде таң ат, таң беленә башлагач була, кояш чыкканчы, һәм икенде намазы вакытында, кояш баеганчы бер ике сәгать кала була инде. Менә шушы вакытларда фәрештәләр алышыналар. Берләре төшеп, икенчеләре күтәрелә. Һәм менә шушы фәрештәләрнең күченгәнен, йөргәнен, баксаң, әтәч күрә икән һәм аларны күреп кычкыра икән. Менә шуңа күрә әтәч кычкырганда Аллаһы Тәгаләне мактау сүзләре бар, мактау догалары бар, чөнки бу фәрештәләр безнең мактау сүзләребезне Аллаһы Тәгаләгә җиткезер дип без ышанабыз. Ләкин шул ук вакытта бар тагын кайбер хайваннар, алар күрәләр икән шайтаннарны. Менә, мәсәлән, азан әйтә башлаганда, авыл җирендә торган кеше белә, авылда этләр улый башлый. Моңа игътибар иткән кеше бардырмы, юктырмы? Әмма авылда азан әйткәндә, мин гел шуңа игътибар итә идем. Бөтен авыл этләре улый башлый. Баксаң, эт улаганда һәм шулай ук ишәк кычкырганда, алар шайтанны күрәләр икән. Азан әйткәндә, мәсәлән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, шайтаннар азаннан качалар, ди. Менә шушы аларның качканнарын, хәрәкәтләнгәннәрен күреп, этләр улый башлый икән. Менә хәзер без сөйлибез дә, бу ничектер бер әкият кебек яңгырый. Этләр, имеш, анда нәрсәдер күрәләр икән, анда ишәкләр менә күрә икән, шайтаннарны дип, мәсәлән. Әмма бит болар берсе дә гаҗәп әйбер түгел. Галимнәр хәзер расладылар, хайваннарның күзләре безнең күз кебек түгел. Алар бөтенләй икенче төрле яктылык нурлары аркылы күрәләр. Мәсәлән, умарталар ультрафиолетны күрәләр, ә без аны күрмибез. Менә шулай итеп, алар без күрмәгән әйберләрне күрү халәтенә һәм күрү сәләтенә ия икән. Һәм үзебезгә дә моны без бер корал итеп ала алабыз. Мәсәлән, этләр улаганда, я булмаса ишәк кычкырганда, бездә инде ишәкләр юк, без Әгузе билләһи минәш шәйтанир раҗим дип, Аллаһы Тәгаләгә сыгынабыз. Менә шушылай Аллаһы Тәгаләгә сыгынмасак әгәр дә, ул күренмәгән затларның безгә зыяны да килергә мөмкин. Ялгыш кына без бәрелеп китәргә мөмкин, алардан ниндидер авыру да, зәхмәт тә алып калырга мөмкин. Шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, күренмәгән әйбер әле ул юк дигән сүз түгел. Һәм инде Аллаһы Тәгалә безгә үзебезнең дә зәгыйфь икәнебезне күрсәтә һәм әйтә, хайваннар кайвакытта, ди, сезгә караганда да күбрәк күрәләр, ди. Менә шуңа күрә без дә, мөхтәрәм кардәшләр, күңел күзләребезне ачып, хайваннардан да түбән булмыйк, инде шушы гыйбрәтләрне алып, үзебезгә бер вәгазьләник. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.